TV. İlsur, нәрсе ул дуслык? Дуслык ул үзенең иң якын кешең белән уйларыңны, серләреңне, уңышларыңны, үпкәләреңне, шатлыкларыңны бергә бүлешү, уртаклашу. Аның иң якыны бер генә була. Бу очракта минем иң якын дустым ул син. Ай, жаным, ялагайлана беләсең дә инде. Аңлагансыздыр инде дуслар. Бүген без дуслык турында сөйләшәбез. Эфирда ТопКлип тапшыруы. Һәм без Шәрипҗановлар гаиләсе. Башлыйбыз. Киләсе җырчыбызның клибын ТопКлип тапшыруында соңгы тапкыр карыйбыз. Һәм уңышлар теләп озатабыз. Нурлы йөзләреңнән, назлы сүзләреңнән, акылымнан язама күрәмесең. Ярсу йөрәгемне, тормыш юлларымны, бар дөньямны нурга күмәсең. Син минем сулышым, күз нурым кояшым, Güzelim matурым, көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. Син минем сулышым, күз нурым кояшым, güzelim matурым, көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. Премьера мизгелләренә дә вакыт килеп җитте. Игътибар белән карыйбыз һәм тавышлар бирергә онытмагыз. Go 18 to 18, cancel launch in 2084, 2821 is code 6 in Hamlet. Senin hakta benim бар уйларым, хыялларым синдә кунакта. Әллә гашык булдым инде сиңа, әллә гашык булдым чынлап та. Синең хакта пошылдылар җилләр, сихерләнгән синнән яңгырда. Син булмасаң гүлләр чәчкә отмый, син кирәксең икән барына. Синең хакта кошлар җырлый талда, синең хакта күкләр авазы. Тормышымның яме, гомеремне татлы бер язы, синең хакта. Синең хакта агачларның шавы, сине мактап сөйли ай кызы. Син икән ул хыялымның чыны, син икән ул өмет йолдызы. Синең хакта хисен сөйли миңа, ашык булган таңның алсуы. Син икән ул җан ярама дава, син икән ул йөрәк ярсуы. Кошлар җырлый талда, синең хакта күкләр авазы. Син икән ул тормышымның яме, гомеремне татлы бер язы.
hakda. Зиянгировларның да йыллар белән сыналган дуслары бар. Студент йылларынан килгән дуслары Нурей, Эльвира һәм Айнурга мөмкинлектән файдаланып, сәламнәрен дә юлларга куштылар. Без сезнең теләкне үтәдек. Хәзер сез дә безне үзегезнең чыгышыгыз белән сөендерегез. Язмышлар маңгайга язылган булса да, бәхетнең үреләре чакырып турса да. Белмибез, алда ни көтәсен, сындырып сынаган сынаулар үтәсен. Без Ходай кулында, Бирелгән гомердә, Ходаем кулында. Я Раббым изгелек, Я Раббым яхшылык, очрасын юлымда, без Ходай кулында. Димәк, сез бүген кичкенә кызны янгыннан коткардыгыз. Сез бүгенге көннең герое? Мен өзімні енді герой деп санамас едім. Чөнки біз бір қызны құтқардық, ләкин қалған исән қалушылар турында әлегә мәгълүмат юк. Тәкъдиргә ни язган, беләдер бер Аллам, бәхетләр өелеп, көтсеннәр гел алда. Фәрештә канатын җәйсен юлыбызга, гамәленең яхшысы килсен алдыбызга. Без Ходай кулында, Бирелгән гомердә, Ходаем кулында. Я Раббым изгелек, Я Раббым яхшылык, очрасын юлымда, без Ходай кулында. язмышлар маңгайга язылган булса да, бәхетнең үреләре чакырып турса да. Белмибез, алда ни көтәсен, сындырып сынаган сынаулар үтәсен. Без Ходай кулында, бирелгән гомердә, Ходаем кулында. Я Раббым изгелек, Я Раббым яхшылык, очрасын юлымда, без Ходай кулында. Бирелгән гомердә, Ходаем кулында. Я Раббым изгелек, Я Раббым яхшылык, очрасын юлымда, без Ходай кулында. Минем дә чын дустым бар. Так, кем инде ул? Ай, бар инде шунда бер хәштүрш. Хәштерүш булса миндер инде. Син инде җаным, син. Шулай шул, достың үзеңнән яхшырак булсын диләр. Ярый, үзебезнең клипны да күрсәтик. Нәрсәдер оныттым. Мине поезд 1 сәгатьтән. Съемкаларны бүген кич башлыйлар. Бер Аллаһка.
Перловка холодильникта. В смысле? Сен шундай игътибарсыз, Илсур. Мен сиңа одна бойы сөйледім. Галия абаның съемкалары деп. Тәртипле бол, яме? Пока. Мен вообще-то Перловка турында. Yüreğinin kaynarlığın bölüp verem bugün sana da. Төссіз болған яшәүләрен синнән башка дөньяда. Синнән башка күк йөзендә айда башка йолдызларда балкып янмай. Синнән башка миндә башка, миннән башка синдә башка, бер-беребезсез булмай. Синнән башка күк йөзендә айда башка йолдызларда балкып янмай. Синнән башка миндә башка, миннән башка синдә башка, бер-беребезсез булмай. Yüreğinin saf hislerin kabul etsin toplama. Шәшкәләрнең бәйләмнәрен кабул итсин ташлама. Синнән башка күк йөзендә айда башка йолдызларда балкып янмай. Синнән башка миндә башка, миннән башка синдә башка, бер-беребезсез булмай. Синнән башка күк йөзендә айда башка йолдызларда балкып янмай. Синнән башка миндә башка, миннән башка синдә башка, бер-беребезсез булмай. Bir-biribizsiz bulmayın. Yaratan bir deşüllerin tügel hiç de başkağa. Шын мәхәббәт кичергәннәр барыберне ярата. Синнән башка күк йөзендә айда башка йолдызларда балкып янмай. Синнән башка миндә башка, миннән башка синдә башка, бер-беребезсез булмай. Синнән башка күк йөзендә айда башка йолдызларда балкып янмай. Синнән башка миндә башка, миннән башка синдә башка, бер-беребезсез булмай. Синнән башка, йолдызлар да башка, синнән башка, ай да башка. Синнән башка миндә башка, миннән башка синдә башка, Синнән башка булмый. Синнән башка миндә башка, миннән башка синдә башка, бер-беребезсез булмай. Снято! Егетлер, кызлар, зур рахмәт барыгызга да. Пока-пока. Пока-пока. Авыр минутларда тыңлый белгән.
Берсе de аңламаган вакытта сине аңлаучы. Синең бөтен кимчелекләрең белән ничек бар шулай кабул итүче. Сиңа охшамаса да һәр вакыт дөресен әйтүче. Синнән бернинди дә файда өмет итмәүче. Синең өчен үзенең иң кадерле вакытын корбан итәргә әзер кешен бар икән. Димәк, чын дустыңның берсе синең янәшәңдә. Жетемин кышларда башында Затлы бер моң канат кагышында Әллә синнән берәр хәбәр микән Күңелемнең сихри кылын җиткән Ишетәмин җилләр тавышына Ишетәмин таңнар балкышында Ишетәмин гөлләр пышылдады Җилләр куды кара болытларны Кояш чыкты синең йөзең кебек Шул җылыдан кинәт беттем әрәк Ишетәмин җилләр тавышына Ишетәмин таңнар балкышында Күреп калдым уйчан күзләреңне Ишет әле синдә сүзләремне Ишетәмин яңгыр тавышында Ошатам мин сине барысына Йөрәк типте чыгар булып ярсып Хисләр тора түгеләргә ташып Ишетәмин җилләр тавышына Ишетәмин таңнар балкышында Күреп калдым уйчан күзләреңне Ишет әле синдә сүзләремне Ишетәмин җилләр тавышына Ишетәмин таңнар балкышында Күреп калдым уйчан күзләреңне Ишет әле синдә сүзләремне Ишетәмин җилләр тавышында Ишетәмин таңнар балкышында Күреп калдым уйчан күзләреңне Ишет әле синдә сүзләремне Чын дуслар күп булмый диләр. Бармак белән санарлык кына. Әмма алар теләсә кайсы проблеманы хәл итәргә ярдәм итүче, йөгереп килергә әзер торучы булырга тиеш. Алар белән еш күрешмәсәң дә, аларның барлыгын, синең өчен жан атып яшәүләрен белү Индира өчен зур байлык. Ниһаять туган илемә кайтып җиттем. Монда шул хәтлем рәхәт. Минем хәлләрем бик яхшы, үзең ни хәлдә? Хәзер бер минут көтеп тор. Азиз Әхмәтов, без бит синең белән бер мәктәптә укыдык. 7 эшләргә өйдә киттек ял итәргә.
Hey, bir yigit бар сөйлейм мен шул хакта. Шул шибәрне күреп мин булдым да хаста. Яныма килеп кызыклар сөйли туктамый да. Һәм миңа яратам дип әйтергә уйламый да. Ой, мин аны ошатып йөрим, ой. Кай тарафларда син җаный, ой. Нигә син килмәдең бүген, вай, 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 вай. Кап-кара, кап-кара, кап-кара кашыңда, мине сихерләгән нур карашыңда. Ялынмыйм, ялынмыйм, килмәсәң дә сиңа, бик кирәгең бар иде синең миңа. Кап-кара, кап-кара, кап-кара кашыңда, мине сихерләгән нур карашыңда. Ялынмыйм, ялынмыйм, килмәсәң дә сиңа, бик кирәгең бар иде синең миңа. Димә, яратам да димә, әйтмә. Синнән башка матурлар бар хәтта күктә. Шулардан берсе миңа, син бәхетле бул. Сүзләрем яхшылыкка һәркемгә ачык юл. Ой, мин аны ошатып йөрим, ой. Кай тарафларда син җаный, ой. Нигә син килмәдең бүген, вай, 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 вай. Кап-кара, кап-кара, кап-кара кашыңда, мине сихерләгән нур карашыңда. Ялынмыйм, ялынмыйм, килмәсәң дә сиңа, бик кирәгең бар иде синең миңа. Кап-кара, кап-кара, кап-кара кашыңда, мине сихерләгән нур карашыңда. Ялынмыйм, ялынмыйм, килмәсәң дә сиңа, бик кирәгең бар иде синең миңа. Нишлисең син монда? Нишләп чыгып мине гашыкмады? Ильяс, кап-кара, кап-кара, кап-кара кашыңда, мине сихерләгән нур карашыңда. Ялынмыйм, ялынмыйм, килмәсәң дә сиңа, бик кирәгең бар иде синең миңа. Кап-кара, кап-кара, кап-кара кашыңда, мине сихерләгән нур карашыңда. Ялынмыйм, ялынмыйм, килмәсәң дә сиңа, бик кирәгең бар иде синең миңа. Анастасия Макарова. Әйе, минем дусларым бар. Дуслык минем өчен ул зур мәхәббәт, ярдәм, аңлау һәм кабул итү ди. Бик дөрес фикерлисең, дустым. Бары тик шын дуслык кына дөньядагы яхшылыкны арттыра. Кош канаты белән, кеше дуслык белән көчле шул. Сақына қалдым, жәге жел тоздырған шашыңа. Хисләргә байырып өлгердем, бу юлы түгелмә, шашылма. Жаныма қағылып, яңадан қабылып, табылдым дегенде юғалдым. Йөрәккә байырып, сағыштан байығып, дөньяның
Adashdim so'zlardan ernilga bir tutam aytilmay qolgani mangulik men seni harmonda yaratam jonimni qo'g'ilib yonmadan qolib topildim deganda yo'qoldim yurakam boyirib sog'ishdan boyig'ib dunyoning shidini yo'l oldim dunyoning shidini yo'l Tapıldım deganda yo'qoldim yurakam boyirib sog'ishdan boyig'ib dunyoning shidini yo'l oldim dunyoning shidini yo'l oldim soqina qog'ildim Ямалиев Илдар үзен курбан итә белүчеләрдән генә шын дуслар була. Һәм ул дуслар да кагыйдә буларак бернигә карамыйча шын дусты өчен бар нәрсәгә дә әзер булырга тиеш дип саный. Алма булса шундый булсын, берсен бишкә үләрлек. Дустың булса шундый булсын, синең өчен үләрлек. Дип тикмәгә генә җырламаган халык. Senin gözlerine qarım qarım Sen meniki ikaninni anlayım Görüşürge minutlarını sanlayım Sensiz bu dünyada yaşayalmayım Alganlarının yanlarına kilmesin Yaradan dip yürmesin Sen ne bişek bəxtli etüni Bilən bu dünyada barmayım Alganlarının yanlarına kilmesin Yaradan dip yürmesin Sen ne bişek bəxtli etüni Bilən bu dünyada barmayım Bu jırımni sana bağışladım Ғашиқ etdi sihri qarашlarың Çeçek beylemleri kullarını da Мәңгелеккә менеке булгын Алганнарның yanlarına kilmesin Yaradan dip yürmesin Sen ne bişek bəxtli etüni Bilən bu dünyada barmayım Alganlarның yanlarına kilmesin Yaradan dip yürmesin Sen ne bişek bəxtli etüni Bilən bu dünyada barmayım Кояш балкый аяз минем күгем Янарымда сен булганга бүген Синең яннан һич китәсем килми Шушылы бәхет түгелме
Дуслык яшәү өчен иң мөһим мөнәсәбәт дип сүзен башлады Айдар абый Тимербаев. Шын дуслары белән 15-20 елдан артык аралашып яши. Шын дуслык тәүлек буе, ел әйләнәсе ул. Төрле ситуацияләрдә сыналган, шатлык кайгыларны бергә күргәннәр шын дуслыкның нәрсә икәнен менә дигән итеп белә. Бу атнада да Айдар Тимербаев үзенең лидерлык позициясын ныклап саклаган. Нишләргә дә белмим, үпкәләп тә йөрим. Әле сиңа, әле үземә. Нигә яшьлек язы күрештереп калды икебезне бары бер генә. Син кайларда җаным, гомер үткән саен сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп кайтарасым килә яныма. Син кайларда җаным, гомер үткән саен сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп кайтарасым килә яныма. Bir күрештек бары, ләкин истә калды. Күз алдымнан китми карашың. Эх, нигә без нигә уйламаган бердә йөрәкләрнең ярсып янасың. Син кайларда җаным, гомер үткән саен сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп кайтарасым килә яныма. Кайларда син бүген күрен, әле күрен булыр иде, бәлки аңлашып. Оныттырылып түгел, әле дә бит күңел синең янда йөри адашып. Син кайларда җаным, гомер үткән саен сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп кайтарасым килә яныма. Син кайларда җаным, гомер үткән саен сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп кайтарасым килә яныма. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп кайтарасым килә яныма. Кайтарасым килә яныма. Окей, Google. Дуслык нәрсә ул? Ихтыяҗларның, карашларның, фикерләрнең уртаклыгына, үзара рухи якынлык, бер-береңне ихтирам итү һәм башка хисләргә нигезләнгән мөнәсәбәт. Һәм икенче вариант, берәр нәрсә белән мавыгу, аны ярату хисе. Окей, Google. Безнең хит-парадта кем? Өмет җыры белән Азат Алинә Каримовлар. Атна тренировал мин сине,
үттім мен. Мәхәббәткә куеп маяклар, өмет белән сиңа дәшәм мин. Күрше, күрше, кояш чыккандай, җылы нурлар безне кышкандай. Күрше язын кышны кайтканда, баш очында турган юшканда. Яз дөньяның йөзен югандай, язым булып миңа юл ал син. Өметемә канат куйгандай, таң йолдызы булып елмайсың. Күрше, күрше, кояш чыкканда, җылы нурлар безне кышканда. Күрше язын кышны кайтканда, баш очында турган юшканда. Күрше, күрше, кояш чыкканда, җылы нурлар безне кышканда. Күрше язын кышны кайтканда, баш очында турган юшканда. Күрше, күрше. Гөлназ, мин сиңа хәзер бер табышмак әйтәм. Әйдәле. Менә тыңла. Биек тауда бер көтүче яшәгән. Бер вакыт яңгырлы бер төндә 3 кеше аның ишеген шакыган. Көтүче әйтә ди: "Минем өем бик бәләкәй, берегез генә керә аласыз. Сез кемнәрсең?" дип сораган. Без дуслык, бәхет һәм байлык. Менә иң башлап кайсысы керүен үзегез хәл итәсез инде. Дуслык, бәхет, байлык. Ярар, Гөлназ, давай син уйлый тор, ә мин алдагы клипны күрсәтә торам. Үпкәләмә авыр сүзләр әйттең дип, Назлыгын әйтергә дә була бит. туры сүзне җаным дөрес аңлай син. Андый сүздән миңа никтер кыен бит. Йөрәгеңнең назлылыгы кайда соң? Үпкәлим шул аңлай инде җанымны. Бик яратып сиңа гашык булсам да, сабырлыгым минем бүген калмады. Йөрәгеңнең сабырлыгын тик җуйма. Кадерледән кадерле бит син миңа. Киләчәккә ак бәхетләр тик юра. Бәхет юлы урап үтсен кайгыны, мәңгелеккә аермасын, я Аллах. Мәхәббәттән аермасын, я Аллах. Белмим нигә сиңа бик тиз үпкәлим. Синең күңел бигрәк иркә бала күк. Иркә бала яхшы сүзне аңлый бит. Туры сүзне якын итеп әйтүе. Үпкәләү йөрәгемә кагыла. Андый чакта кыен минем җаныма. Бик яратып сиңа гашык булганга, гөлөпкәләп сабырлыкны сынама. Йөрәгеңнең сабырлыгын тик җыйма. Кадерледән кадерле бит син миңа. Киләчәккә ак бәхетләр тик юра. Бәхет юлы
Sevginin sabırlığın diyeceğime Kadirliden kadirli bitsin mine Kileşerke ak bəxtler dik yura Bəxt yolu uğrab ütsin koygını Мәңгілікке ayırmasın ya Allah Мәхәббәттән ayırmasın ya Allah Dostlar, kimler әле белмей, җырчыларыбыз өчен TMTV каналының рәсми сайтында тавышлар калдырырга мөмкин. Керегез, күрегез һәм яраткан җырчыгыз өчен тавыш бирегез. Bir күрүдә сиңа гашык булдым Bir күрүдә сине яраттым Матурлыгың гүзәл йөзең белән Син бит иркәм үзеңә караттым Мин бәхетле сине очратканга Тормышымда янда булганга Мин бәхетле мине хөрмәт итеп Кадерлеп тә сөеп торганга Мин бәхетле сине очратканга Тормышымда янда булганга Мин бәхетле мине хөрмәт итеп Кадерлеп тә сөеп торганга Ходай биргән төрле сынауларны Иңгә-иңне куеп үттек без Йөрәкләрдә булган мәхәббәтне Уртак булган бәхет иттек без Мин бәхетле сине очратканга Тормышымда янда булганга Мин бәхетле мине хөрмәт итеп Кадерлеп тә сөеп торганга Мин бәхетле сине очратканга Тормышымда янда булганга Мин бәхетле мине хөрмәт итеп Кадерлеп тә сөеп торганга Тату гаилә турасы ю дигән Хөрмәт дигән олы хисләрдән Балаларың белән шөгыр килгән Иртәләрдә һәм дә кичләрдән Мин бәхетле сине очратканга Тормышымда янда булганга Мин бәхетле мине хөрмәт итеп Кадерлеп тә сөеп торганга Мин бәхетле сине очратканга Тормышымда янда булганга Мин бәхетле мине хөрмәт итеп Кадерлеп тә сөеп торганга Карайлы Гөлназ. Син нәрсә бик моңаеп басып торасың янымда, минем янымда? Мен җаным шуны уйладым әле мин. Вакыт дусларны киметә генә икән. Тапкансың моңаер сәбәп. Иң мөһиме исәнлек булсын. Тормыш шын дусларның менә барыбер синең яныңда калдыра ул. Mahmudova, Jay Mütevit, klipte şeresi var.
Слушай, сен вообще нормальный кіші ме? Сен вақытның көп ме екенін білесің ме? Ертеңгі сағат 4. Махмутова, жай біте бит. Білесің, менің клип шондай болырға тиіш. Şiyelikte şiye pişen, şiyelikte tanıştık. Kızıl şiyelerine qarab, senin bilen kavuştuk. Hirinleri şiye gibi, balık tatlılığından, senin aşağı uçandın bin, məhəbbət saflığından. Здравия желаю, ГАИ города. Почему так громко? Нарушаем 5 утра. Көңілдеме? Камеру убери. Давай громче. Hirinleri şiye gibi, balık tatlılığından, senin aşağı uçandın bin, məhəbbət saflığından. Клипларны олай қазір түсірмейді. Клиплар креативный болырға тиіш, спортивный. Клиптан шок болырға тиіш. Жарай. Şiyelikte kıyaş düşen, sibi baltık nurları. Ömürde de min unutmam, bu dünyada sin varım. Hirinleri şiye gibi, balıkın tatlılığından, senin aşağı uçandın min, məhəbbət saflığından. Hirinleri şiye gibi, balıkın tatlılığından, senin aşağı uçandın min, məhəbbət saflığından. Ну, сядешь? Вообще не то. Эй, сена гүл ярап болмай енді. Потому что senin идеяларың шыша түгел. Нешене шатты білейді? Şiyelikte rəxət bizgə, şiyelikte quvandıq. Kızıl şiyelerini salab, biz bir gəlib yuvandıq. İrinlər şiye gibi, balıqam tatlığından, senin aşağı uçandın min, məhəbbət saflığından. İrinlər şiye gibi, balıqam tatlığından, senin aşağı uçandın min, məhəbbət saflığından. Narif, анда КамАЗ келді, шия білән. Точно, менің клип шия турында бит. Шиелер білән. Балада яра! Кто заказывал шияное? Заходи. И вишенка на торт. Рахим и Тегис. Мы пришли. İrinləri şiyə gerek, balıqın tatlığından, seni aşağı uçandın min, məhəbbət saflığından. İrinləri şiyə gerek, balıqın tatlığından, seni aşağı uçandın min, məhəbbət saflığından. Seni aşağı uçandın min, məhəbbət saflığından. Дуслар, ул көндә шалтыратып тору өчен түгел. Сирәк булса да, күрешеп алып, рәхәтләнеп, сөйләшеп утырыр кешең. Кызганыч, дөнья куып, вакыт җиткереп булмый шул. Әлі генә кебек, сине тәүге күр
адашым. Үзем ала алмыйм күргәннәрем сайын, ашыгамын килеп ләшәргә. Хисләр куя ташып, йөрәк тибә ярсы. Бер җылы сүзеңне әйтсәң дә, гомергәдер инде сине генә сине, бер күрүдә калдым яратып. Онытырлык түгел, әле һаман күңел, яннарыңда йөри адашым. Әйтмәсәң дә үзең хәлләреңне синең, белеп торам әллә кайлардан. Кемнәр булыр икән, юк булмастыр бүтән, минем кебек сине яраткан. Гомергәдер инде сине генә сине, бер күрүдә калдым яратып. Онытырлык түгел, әле һаман күңел, яннарыңда йөри адашым. Гомергәдер инде сине генә сине, бер күрүдә калдым яратып. Онытырлык түгел, әле һаман күңел, яннарыңда йөри адашым. Гомергәдер инде сине генә сине, бер күрүдә калдым яратып. Онытырлык түгел, әле һаман күңел, яннарыңда йөри адашым. TMTV телеканалының яңалыкларын беренчеләр рәтеннән булып беләсең килсә, менә безгә кушылырга кирәк. Instagram, ВКонтакте, YouTube, рәсми сайт, биредә җырчылар турында соңгы яңалыкларны укый аласың. Уен конкурсларда катнашып, билетлар ота аласың. Экраннарыбызда талантлы, моңлы җырчыларыбызның берсе ТопКлип хит парадын дәвам итә. Yılamim da, könülemim de, Şenki suyuğum üttü. Geri kayt dip de yalvarmayım. Bitti barısı, bitti. Bir nişledim halim yok, hislerim yanı bitti. Tukta tukta kalalmadım, gitti mehabbet gitti. Bir nişledim halim yok, hislerim yanı bitti. Tukta tukta kalalmadım, gitti mehabbet gitti. Kim gayipli bir kim tügel, şın bulmağan bu suyu, diren bulmağan hislerine gerek mi suyu diyor. Bir nişledim halim yok, hislerim yanı bitti. Tukta tukta kalalmadım, gitti mehabbet gitti. Bir nişledim halim yok, hislerim yanı bitti. Tukta tukta kalalmadım, gitti mehabbet gitti.
маташмыкта Кирәк мин сорау җавап Син бүгеннән ирекле кыш Син хәзер миннән азат Бер нишләтеп хәлем юк Хисләрем янып бетте Тукта кала алмадым Китте мәхәббәт китте Бер нишләтеп хәлем юк Хисләрем янып бетте Тукта кала алмадым Китте мәхәббәт китте Бер нишләтеп хәлем юк Хисләрем янып бетте Тукта кала алмадым Китте мәхәббәт китте Китте мәхәббәт китте Узган атнаның премьерасын тагын бер искә төшерергә тәкъдим итәбез. Игътибар белән карыйбыз, тавышлар бирәбез. Минем күңел синдә, синең күңел миндә Уйланып таң ату, яшерен ярату Бер кем дә белмәсен, бер кем дә күрмәсен Димәсен тик күзләр, кермәсен ят сүзләр Оныта да алмыйм, югалта да алмыйм Төшләргә керәсең, өметкә төрәсең Син башканың яра, мин башканың пара Шундый кызык тормыш, шундый кызык язмыш Оныта да алмыйм, югалта да алмыйм Төшләргә керәсең, өметкә төрәсең Син башканың яра, мин башканың пара Шундый кызык
Шын дус бәлә килгәндә беленә һәм вакыт белән сынала. Шын дус акыллы, көчле, уңган, тугры ул. Авыр вакытта һәр вакыт ярдәм кулы суза белә. Шын дусыңны ашыкмыйча сайла. Тапкач, саклап тот. Сезнең белән 1 сәгать дәвамында булдык без. Гөлназ, Илсур, Шәрифҗановлар. Киләсе очрашуларга кадәр исән сау булып торыгыз.